Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе Ульяновск шәһәренә оча. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Югары Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Ләйсән Камил кызы Хамзина каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Румия Адельшевна, әтисе Камил Сафович, тормыш иптәше Марс Яхевич, балалары Элина һәм Алмаз, энесе Марсель, тормыш иптәше Энҗе, кайнанасы Наҗия Джаббаровна, кайнатасы Яхья Абдуллахатович котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның теләкләренә шулай ук барча туганнары да ихластан кушылалар. 35 ел элек гаиләбезгә илаһи нур өстәп, мәхәббәтебезгә аеруча җылы тәм биреп, гаиләдә көтеп алынган нәни кояшчыгыбыз туды. Аның беренче тапкыр күзләрен ачып караганы бүген дә хәтеремдә. Шул кадәрле җылы, назлы карашы аның яз фасылындагыдай Ләйсән яңгырын хәтерләтте. Шунлыктан аңа Ләйсән исеме дә бирдек. Йомшак күңелле, михрибанлы балабыз бик тыйнак кыз булып үсте. Ул авыл баласы буларак бер эштән дә бер кайчан баш тартмады. Кечкенәдән үк минем олы ярдәмчемә әверелде. Үзеннән соң туган энесе өчен дә ул чын апа була алды. Башлап авыл мәктәбен тәмамлады. Аннары Ульяновск дәүләт педагогия университетының филология факультетында белем алды. Каяра үсеп җиткәнен дә сизми калдык. Үзе белән бергә үскән, бер сыйныфта укыган авыл егете, киявебез Марс белән мәхәббәт хисендә янып матур гаилә кордылар. Үз алларына бүгенге көндә яшәп 2 алтындай балалары, Элиночка һәм Алмазны үстереп киләләр. Элиночкабызга инде 7 яшь тулды, Алмазигыбызга 5 яшь булды. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып, сиңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китим. Мине син бәхетле ир иттең. 2 баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, 2 яклап әти-әниләрне хөрмәтләп, бик матур гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шунлыктан аларга беренчедән олы рәхмәт. Үзеңнең сайлаган эш урыныңда намуслы килеш хезмәт итәсең. Эшеңдә дә сине хөрмәт итеп яраталар. Мин моңа бик шат. Сөекле киленебез, безнең йортка килеп төшүеңә сизелмичә күпме вакыт узган. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, йөзеннән тик хөрмәт бөрки торган балабыз дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Яраткан кызыбыз, шундый җылы сүзләр синең хакта ишетү безне шатлыкка сала. Димәк, тәрбиябез бушка китмәгән. Син беләсең, безнең гаилә эш сөючән. Шунлыктандыр, син үзең дә шундый тәртипле, тырыш гаиләгә кияүгә чыктың. Балабыз, алга табада оныкларыбызны Марс белән тәрбияләп, безне шатландырып, матур гомер итегез. Яраткан апам, синең юбилееңдә без дә читтә калмыйча бергә шатланабыз. Сезнең гаилә безгә дә зур өлге. Алда да бәхетеңне Ходай күпсенмәсен. Бик күп юбилейларны бергәләшеп каршыларга насыйп итсен. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп, җилләрдә шаулый. Алтын аның куллары ла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларын чәчкә сыман, гөрләтеп үссен иде. Тормыш иптәшен яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Ләйсәннән күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Кадерле Ләйсән Камиловна, туган авылыгыз, Югары Терешкадан сәлам буларак матур җыр кабул итегез. Аны сезгә дип махсус әниегез сайлады. Бәхетле булыгыз.
Жазда түгел, күзде түгел, қыш күні сен туғансың. Аппақ қарлар кебек өзің шундай шибәр болғансың. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Сен шибәрде ясап қойған шикелі, яш ғөмірлер үтіп бара қайтарлы икелі. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Құтлы болсын, емілі өтсін сенің туған күннәрің, именлікте, исәнлікте өтсін ғұмірлерің. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып қызын ғұмыр берсін Құдай өзіңе.